Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә сиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта сентябрь узып бара, яңгырлары күренми. Аграрчылар тузаннар туздырып бәрәңге ала. Бездә үскән алмалар кайчанга кадәр саклана ала. Фермерлар алма җыярга кереште. Кара каршы утырып аралашуга ни җитә? Агрономнар белән умартачылар игенчеләр сараена җыелды. Чытырманлык баскан урында парк пайда булган. Яңа Кәкерле авылыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бүгенге көндә шикәр чөгендере казу, бәрәңге алу, туфрак эшкәртү аграр тармакта иң авыр хезмәтләрдер мөгаен. Ни өченме? Чөнки туфрак тыгызланган һәм анда көннән-көн дым күләме кими бара. Август ахырында чәчелгән уҗымнарның да тишелеше төрле җирдә төрлечә. Тамыр тармаклануы да бик акырын бара ди белгечләр. Арча районы Кырлай агрофирмасының бәрәңге басуын әллә кайдан чамаларга була. Андагы техникалардан күтәрелгән тузан өйрмәсен сыңар күз белән дә күрергә мөмкин. Менә шундый гадәти булмаган шартларда эшләргә мәҗбүр бүген механизаторлар. Республика буенча икенче икмәкнең яртысын алганнар инде. Уртача уңыш елына күрә ярыйсы гектарыннан 258 центнер чыга. Кырлай агрофирмасында бу сан 300 центнер. Арча районының икенче икмәк игелгән кырларыннан безнең репортаж. Сетевойларга кірген шырақтағалар енді жол 3 сантиметр барға тиіш енді, кеңдігі енді. Хам анатығы жанлары бойынша алар бар. Жарылмаған бұларға тиіш, мына шондай гладки бұларға тиіш арина, хамына сыпқаналар. Әлеге факторлар күбесенчә орлыктан тора ди Нәфил Гатауллин. Шуңа да чит илнең кыйммәтле орлыкларын чәчеп үстерә. Хәзер вазгыять үзгәрде. Үзебезнең кишер орлыгы җитештерүчеләр белән сөйләшүләр башланган. Фермер яшелчәне 19 гектарда үстерә. Кишер кәбестәгә тулысынча бәрәңгенең бер өлешенә су сиптереп үстергән. Сугарусыз җирдә уңыш түбән ди. Яз иртә килгән карып, ягъни иртә утыртырга дип бер уйладык та, аннан соң без бит кызгы ярмаркаларга дип әзерләр өчен иртә дәү була һәм товарны битне югалтабыз дип халыкка ямсыз товар продукция килә, без аны үзебез саңа калдыртып күчердек. Bir ayga. Инде кәбестәләре дә өлгереп килә. Үзе әйтмешли, кәбестә тәме кергән, кыштырдый башлаганнар. Кәбестәгә сорау соңрак башлана, шуңа да әлегә күпләп сатуга чыгаруның мәгънәсен күрми ул. Быел кәбестәләргә бөҗәкләр һөҗүменнән дә тилмергән. Вредительләр бик көчле булды. Җәйсе килү белән инде. Алар әйләнеп һаман эшләделәр инде. Без тотарга тырыштык, конечно, бу көндә сухо центрның препаратлары белән биобактерин, по-моему, ризофлам белән дә фунгицид белән кирдек инде. Химия кертәсен килми. Да, без химия белән вакчы тегеми. Бәрәңген дә кулап тотмыйм. Кәбестәсен дә тырышабыз тотарга биологический белән инде. Шуңа күрә әнә яфраклар әзрәк тишергә тишек яфраклар да бар. Кәбестәне күрше Мари илендә күпләп үстерәләр, бәясен дә алар кили. Аннан югары уңыш алу өчен күпләп ашлама кертү мөһим. Әмма үстергән кәбестән экологик яктан чиста булсын дисәң, тирес белән ашлавың хәерлерәк. Ашламасын да яхшы гына бирәләр. Алар да мин инде алай тәсем килми, үзебезнең халыкка непосредственно авылда, базарда кешенең үзенә тапшыргач инде мин ничектер алай торып кулланасым килми артык. Артык тагасым килми. Һәм бу көндә агропаркка барып сатсак та без анализларны алалар, шуны чиста күрсәтәләр. Теге даже алар теге нитратка вообще бернинди җырак дип әйтәләр инде. Әлеге фермерның ярминкәгә алып барырга әзерләп куйган бәрәңгесе җитәрлек. Нәфил кебек фермерлар өчен төп сату урыны булып шул ярминкә мәйданнары тора бит инде. 9 сентябрьдән һәм 23 декабрьгә һәрбер шимбә саен Казан халкын көтеп карабыз. Кырлай агрофирмасы республикада иң күп бәрәңге үстерүче хуҗалык. Кул хезмәтен булдыра алганча механикалаштырганнар. Көне-төне эшне туктатмыйлар. 2 сменада эш оештырдык. Буның секендә 2 сменада бәрәңге алабыз. Менә сезнең күз алдыгызда инде 2 Дульф комбайны, Бельгийский комбайннар, алар инде 2 смена көне-төне бәрәңге алалар. Тагылмалар бармы соң принципта? Шулай ук безнең тагын 3 тагылма комбайныбыз бар, 2 Гримма комбайны һәм 1 ропы. Алар инде көндез алалар бәрәңгене. Комбайннар чагыштырмача кызу йөри. Алгы тәгәрмәчләре урынында резин башмаклар яңгыр яуганда да эшләргә мөмкинлек тудыра. Тик менә яңгыры гына күренми әлегә. 3-нче сезон эшлим бу комбайнда. Моңарчы Гримма дигән кичә комбайнда эшләгән идем. Әти белән 2 сменалар эшлибез. Комбайнда. Бер сменага ничә гектар? Бер смена уннан артык алабыз. Нәрсәсе кыен бүген көндә эшләргә? Ватылмыймы самыйлармы? Пока ватылмый әле, но кыенлыгы тузан. Бер бункеры 11 тонна килә. Камазар бара нормально.
Быйылгы ел аграр тармактагылар өчен котлаулы. Менә бу шит ил комбайннарына запас частьләр 40%-ка кыйммәтләнгән. Язгы чорда 1 тонна дизель ягулыгын 41 мең сумнан сатып алсалар, хәзер анысы да 2 тапкырга арткан. Чыннан да быел үзенчәлекле ел ягулык буенча. Менә инде бүгеннән ягулыкның бәясе 80 сумга менде тоннасы. Әлегә хәтле инде кайтарып бардык. Алга таба ничек булыр? Әз генә тоткарлыклар булды. Җир эшкәртүне 1-2 көнгә тоткарлап торган көннәр булды. Шулай да инде бәрәңге алу, кормозаготовканы туктатмадык дип әйтергә кирәк. 1000 гектардан артык бәрәңге үстерелгән мәйданнар тулысынча сугарылган. Шунсыз уңыш алып булмас иде диләр. Бүген иртә өлгерә торган сортларны алалар, уңышы гектарыннан 300 центнер. Бүгеннән үк җыелган уңышны сату эше дә бара. Әлегә бәяләр генә бәрәңге игүчене куандырырлык түгел. Партиясыннан иннән карап инде ул 10 сумнан 18 сумга хәтле варьирует итә, теге уйный шул арада. Бәрәңгенең бәясе кыйммәтрәк булса, күңеллерәк булыр инде, сүздә юк. Арча районында быел 14 мең гектардан артык көзге культуралар чәчелгән. Шуның яртысыннан артыгында бөртеклеләрне чиста пар җиренә салганнар. Калганнары исә борчак 1 еллык үлән үскән җирләргә чәчелгән. Уҗымнарның да халәте төрлечә. Казанка агрофирмасыныкына әлегә яхшы бәя бирә белгечләр. Көз җыеп калуы бүгенге көндә бик әйбәт. Менә тармаклану уже күчене бирә. Основной показатель безнең. Шуннан соң шикәр составы туплау, аларны кыш чыгу өчен менә энергия итеп алар энергия булып тора инде, кыштан чыгып яңадан яздан яшәп китү өчен. Әлегә уҗымнар эчендә табигать шартлары кырыс. Әле киләсе көннәрдә дә синоптиклар яңгыр вәгъдә итми. Менә август аенда чәчелгәндә безнең уҗым культуралары, значит, 1 метр катламда продуктның влаги менә дым катламы 81 мм. Бу бик азсан инде. Бик азсан. Хәзер безнең менә 28 числога яңадан 10 көн сайын исәпләп баралар. Ул кимү ягында әлбәттә. Татар юрап китерә дигән әйтем дә бар бит. Кайберәүләрнең быелгы көзне 2009 елдагысын кабатлый дигәүләре генә рас килә күрмәсен иде инде. Республика юллары буйлап үткәндә анда-санда ташландык алма бакчалары күренгәли әле. Булар инде совет чорындагы колхозлардан калган бер мирас. Тарих әнә шулай кабатлана торгандыр. Соңгы елларда янәдән күпләп алма үстерүче фермер хуҗалыклары, кооперативлар барлыкка килә. Һәм әйтергә кирәк, уңышлы гына эшләп тә киләләр. Баштарак мәлне сатып алучылар, алар үстергән алмаларның безнең җирлектә үскәненә ышанмады да. Ярминкәләрдә кайдан алып кайтып сатасыз бу алмаларны дип аптырадылар. Хәзер инде буа Шүпрәле якларында үстергәннәренә инандылар. Бу атнада без дә Шүпрәле районының Дуван бакчалары исемле кооперативына кереп, фермерларның хәлен белештек. Кояш нурларына күмелеп утырган алмалардан күзләр камаша. 2017 елда беренче алмагачларын утырткан фермер бакчасының мәйданы 106 гектарга җитәр дип уйлады микән. Алма үстерүнең нечкәлекләренә төшенеп бетмәгән килеш эшкә тотынган бит алар. Эшләдек, таптык, үзебезнең специалистлар хәзер бар, специалистларыбыз безнең Тамбов өлкәсендә, Мичурин шәһәреннән, институттан. Алар килгәннән соң безнең бакчаларыбыз тирән сулап куйдылар. Аллага шөкер, менә хәбин секендә мотор итгән уңышларыбыз бик шундый шат. Алмагачларны шушы тәртиптә утыртуны интенсив алым дип атый фермер. Бер рәткә тезелгән куакларның арасы 2 метр булса, рәт арасы 5 метр. Шул рәвешле 1 гектарга 1000 алмагач туры килә. Аларның бийеклеген 3 метрдан арттырмыйбыз диләр. Алманың уңышында җыя башлаганнар инде. Узган елга караганда күбрәк чыгар быел дип фаразлана. Иртә кезге ранний осенний сортларыбыз дигән ниләр инде алар бар. Аларны алалар бик тәмле. Куелганнарны да быел Аллага шөкер бик әйбәт бәядән 40 сумнан куелган алмаларында переработка җыеп алып китәләр. Сырылар бик тә күп. Ну ул аларның сораган күләмендә куелганнарыбыз юк, күп түгел. Ну киләчәктә может үзебезгә шул переработка дигән аларны ясарбыз, наверное. Әлбәттә, үзеңдә эшкәртү цехы булса отышлы. Быел әнә 1000 тонна җиләк җимеш сыйдырышлы саклау бинасы төзеп куйганнар. Кооперативта алмадан тыш Виктория, Карлыган, Кура җиләге дә үстерелә. Кура җиләгенең мондый төрә алма белән бергә өлгерә. Шуңа да җыючылар бер эштән икенчесенә күчәргә мәҗбүр.
Сегодня у нас 36 человек, общее, это рабочие только. Безнең монда 36 кеше төрле авыллардан килеп эшлиләр. Җәй көне каникулларда студентларда булыша. Ел дәвамында кооперативта 15 кеше хезмәт куяды Алевтина. Июнь айында бакча җиләге пешә башлауга өстәмә көчләр җәлеп итәләр. Виктория кура җиләге җыйганда акча көндәлек түләнә икән, ә куарлыганда җыелган килограммына карап түлиләр. Через неделю, 7 дней отработали. 7 көн эшләгәннән соң акча түләнә, көненә 1800-2000 сум чыга. Күп җирдәге сыман 8 сәгатьлек эш, 1 сәгать ял бирелә. Кооператив оештыргыч аның әгъзалары да булырга тиеш. Дуван бакчалары кооперативының төп максаты җиләк-җимеш үстерүчеләрне берләштерү. Бар теге ЛПХлар, алар үзләрендә үстерәләр, китерәләр. Күпмедер күләмдә безгә, күпмедер күләмдә үзләренә саталар. Бар КФХлар, алар үстерәләр, алар тоже әйбәт, гектар вроде бы инсекендә, по-моему. Ну, авыр инде, җир эше бит. Кадр утырып компьютерда акча эшләп тегел, монда бигелеп эшләргә кирәк. Сорау бик күп. Менә дөресен әйткәндә, кура җиләген не белән, чират белән бирәләр, язып кына. Бирә баралар, китә бара. Мәскәүләргә, ниләргә ибәрә идек үткән башка елгаларда. Мәскәүләргә эш тидермиләр, бу тирәләр алып тора. Җиләк-җимеш үстерүдә дә сугарусыз эшләп булмый. Һәр төп агач куакның төбеннән узучы су сиптерү шлангларының озынлыгы 400 чакрымнан артып китә. Кышын куяннар һөҗүменнән саклансалар, көзен тышканнарга каршы көрәш башлана. Төзелгән бизнес-план буенча кооператив алма үстерүне 4000 тоннага җиткерергә тиеш. Моның өчен яңа саклау биналары кирәк булачак. Әлегә көндәлек җыелган алмалары сатылып бетеп бара. Вчера мы почти, где-то 11 тонн собрали. Кичә без 11 тонна чамасы алма җыйдык. Бу әле иң күп уңыш ала торган вакыт түгел. Барысы да сатыла. Менә 2 көн 5 тонна ярминкәгә алып киттеләр. Комсомольск шәһәреннән бик күп алалар. Якын тирәдә дә бик күп сатыла. Элегрәк безнең сорт алмаларны бик озак саклап булмый дип аптырыйлар иде. Менә мондагы сортларның барысы да үзебезнеке. Март аена тикле сакларга мөмкин аларны. Кибетләрдә алманың бәясе 130 сумга менде, ә ярминкәләрдә үзебездә үстергәнен 60 сумга саталар. Ну, безнең җиләк-җимеш дигәннәр үзебезнең үстергән Россиядә үстергән продукциябыз 15% кына. 15тән дә юктыр да, бардыр. Хәзер биңгисекендә җиләкләр, клубникалар, ниләр бөтен нәрсә. Китайдан тоже күп кайта бит инде. Шул концентратларга да бөтен әйбер кайта. Без аны үзебездә ши алабыз. Үзебездә бөтен возможность бар. Җирләребез әйбәт, матур. Эшләргә генә кирәк. Авылда юктыдыр, авылда бар. Авылда күбрәк иш, шәһәргә караганда. Ну, авыррак иш, эш күп. Әмма авылда яшәүче һәркем йөрәкләнеп мондый зур эшкә алына алмый. Әмма Альфред кебек кооператив оештыручылар күбрәк булса, һичшиксез авылларда эш урыннары барлыкка килер иде. Быелгы җәйдә умартачылардан бер дә моңзорлар ишетелмәде дип аптыраган идек. Юкса, бүтән елларны әле бу, әле теге районнан умарталарыбыз авылланып үлә дип шалтыратучылар бихисап була иде. Төп сәбәбе әлеге дә баягы майлы культураларга чәчәк аткан чорда авыл химикатлар сиптерү галәмәте. Быел ни булган? Бу атнада 30лап хуҗалыкның агрономнарын, җитәкчеләрен аграр министрлыкка чакырып бүләкләделәр. Ни өчен? Чакырылучылар арасында әлбәттә инде умартачылар да бар иде. Алда куелган сорауга җавап та бик гади икән бит. Үсемлекчелектә биопрепаратларны күбрәк куллану һәм агрономнар белән умартачыларның килешеп эшләве. Мондый алым ике як өчендә отышлы диде киңәшмәдә катнашучылар. Бүген игенчеләр сараеның зәңгәр залына 30лап хуҗалыкның җитәкчеләре һәм агрономнары чакырылган. Булар игенчелектә биопрепаратлар кулланып эшли башлаучы беренче карлыгачлар. Быел республикада рапсның гына 137 мең гектарда игелүен исәпкә алсак та, туфракка күпме күләмдә пестицидлар керүен чамалавы авыр түгел. Алар шул туфракта үскән бөртек аша безнең өстәлләребезгә кадәр килеп җитә. Димәк, пестицидларны биопрепаратларга алыштыру кешелекне саклау дигән сүз. Безнең бит авылларыбызда кешеләр яши, балалар үсә. Шуңа күрә аларның янәшәләрендә эшләгән вакытта сиптерергә, нитергә, менә алар андый әйберләр белән эшләргә ярамый. Шуңа күрә бу хуҗалыклар, менә 30га якын хуҗалыклар җыелган иде. Бүген көндә ул тәҗрибә инде, без аларны күрсәтәбез, бүген көндә ничек эшлиләр. Менә шушы хуҗалыкларда бүген көндә умартачылар үзләре дә әйтәләр. Без ди көндезендә эшләделәр ди, кичендә эшләделәр, иртәсендә эшләделәр, бернинди үлем дә булмады. Бөтен җирдә тынычлык. Агрономнарда да тыныч кына эшлиләр, умартачылар да үзләренең балаларын җыялар, балалары да бар, аларның уңышлары да бар. Шуңа күрә шушы технологияны киләчәктә дә кертергә кирәк. Икенчедән, игенчелек уңышына бәяләр төшә, ә чыгымнар киресенчә арта торган чор. Биопрепаратларга күчү игенчегә икътисади яктан да отышлы.
Акча ягына килгәндә дә бу технологияның бәясе ягыннан юнрәк ул. Теге технология караганда, допустим, химия белән эшләгән технология караганда. Шуңа күрә бу технология белән дөрес иттереп эшләгәндә һәр вакытта да уңыш та әйбәт була, акчасы да кисәдә кала дигән шикелле, тирәвендә дә зыяны булмый. Шул ук рапсның чәчәген ашаучы бөҗәкләргә каршы агулы химикатлар куллану күпме умарта кортларына зыян сала һәм умартачылар белән ызгышуга китерә иде. Быел агрономнарның умартачылар белән килешеп эшләве дә аерым мактауга лаек. Дөрестән дә менә соңгы елларда үзебезнең авыл хуҗалыгы министрлыгы ягында да инде умартачыларга карата караш бик үзгәрде дип әйтим. Төрле укулар оештырылды, агрономнар белән утырып сөйләшүләр булды, аңлашулар булды, группаларда шулай аңлашып яшибез. Менә бу быелгы елның инде үлем очраклары бик аз булды. Кыскасы, ике арадагы аңлашылмаучанлыкны шишу юллары табылды. Бу башлангыч киләчәктә дә дәвамлы булсын иде дип телисе кала. Авыл олыгая, картая дибез. Урбанизация, ягъни яшьләрнең күпләп шәһәргә күченүен тарихтан узган гасырның 70нче елларына туры килә дип өйрәттеләр. Нәкъ менә шул вакытта авыл кешесенә паспорт бирелә башлаган. Әмма шәһәрнең авылларны йотуы бүгенге көнгә туры киләдер минемчә. Шәһәр мәктәпләрендә укучыларга урын җитми, авылларда киресенчә мәктәпләр бушый. Шүпрәле районы Яңа Кәкерле авылының 9 еллык мәктәбе директоры Шамил абый Абдрахмановтан ничә укучыгыз бар дип сорыйм. 30 дип җавап бирә. Бер кавымнан укытучылар белән бергә дип тәсти. Яшьләр калмаса да, Яңа Кәкерлене урта һәм өлкән буын яшәтергә тырыша әле. Районда иң күп мал асраучылар да шушы авылда. Үз көчләре белән паркта булдырганнар. Хөкүмәт программаларыннан да файдаланып калырга тырышалар. Киләсе видео язма әнә шул хакта. Ир кешенең эч нәзере барын әйтә килгән әби бабайлар. Ир затлары булды инде менә. Уен уйнап йөргән малайлар. Шул малайлар белән шаярып, улым өсте борчу китерми. Тик язмышлар адәм баласын кая гына илтеп җиткерми. Иң улысы минем таянычым, абый бит ул сеңел энегә. Дуга белән шөкрана кылам, биргәненә Ходай бүгенгә. Аманатның берсе эй салу ул. Үз куышың бар бит, куанам. Улың да бар. Тулы гаиләдә үссәйде Раббым бер Аллам. Өченчесе агач утыр дигән. Бүген менә улсын эшләдең. Мондый форсат биргән мәктәбеңә рәхмәт әйтеп бурыч үтәдең. Насыйп булсын шул агачка килеп аныкларга вәгазь сөйләргә. Сугышларны җиңеп исән имин. Саумы авылым, кайттым дияргә. Гөлнар бу шигырен улы хәрби операциядән ялга кайтып шушы агачны утыртканнан соң яза. Элек бу урынны Америка рәңгәсе баскан иде дип сөйлиләр. Мондай паркны мин үзем улым быел отпускага кайткач менә шунда агач утыртырга кергәч кенә күреп исем акылым китте. Казанда парклар күргәнем бар. Менә мондай үзенең агачын утыртып, шәхесләрнең үз агачы үскән паркны беренче күрүем. Бу гади генә Яңа Кәкерле авылы өчен бик зур әйбер ул. Бүген Яңа Кәкерле авылыннан хәрби операциядә 3 егет катнаша. Хәзер аларның да бу паркта исемле агачлары бар. Үзләре еракта вакытта аларны әти-әниләре, туганнары су сибеп тәрбияләп тора. Гөлнар әйтмешли, бу рәвешле агач утырту тирән бер мәгънәгә ия. Нинди агач бит инде ул, шундый әйбер инде ул, теләк теләп тора кешегә. Ул аның белән бергә яши, ул аның белән бергә үсә, тамыр җибәрә менә монда. Менә шуңа күрә монда 250-дан артык төрле нидә агачлар хәзер. Бик матур, менә тора бара әле, без уйлыйбыз, менә директорның үзенең дә авыл советының планнары да монда матур гына менә агачлар арасына скамейкалар куеп, халыкка авылда килеп утырып ял итәргә урын була бер айрым. Бирегә утыртылган агачларны кайдан алалар соңа? Аның өчен урманга барасы юк диләр. Янәшәдә генә 9 еллык мәктәп урнашкан. Андагы мөгаллимнәр мәктәп янәшәсен кул астында булган материаллар белән хыяллары кушканча матурлаган. Убырлы карчык йорты, шүрәле дисеңме, барысы да кулдан ясалган. Мәктәп бакчасында яшелчә, җиләк җимештән тыш питомник та булдырганнар. Элитный куаклар агачлар утыртабыз. Мәсәлән, туй агачлары, нарат, чыршы, бар матур гына атроскалар бирмәләрендә пирамидальный топель һәм шундый агачларны. Менә монда биредә безнең питомник санала 32 төрле агач менә монда. Чикләвек агачы, шымырт, миләш. Аннан соң таратабыз без куакларны бирәбез. Бик каты менә
башка мәктәпләргә туры килә менә береге. Яңа Ишледә парк, Иске Ишледә парк төзеделәр, шунда бирдем. Мәктәп бакчасында остазлар аллеясы да бар. Кайчандыр шушы мәктәптә белем биргән укытучыларның һәр кайсына атап агачлар утыртылган монда да. Әлегә алар 19 төп. Киләчәктә аларның санын әкренләп арттыра барачаклар. Мәктәп үз тарихын, үзенең танылган улларын барлап саклап яши. Монда беренче директорның эшләпәсе һәм галстугына кадәр саклана. Татарстанның атказанган артисты Илсаф та шушы мәктәптә белем алган. Ул да шактый гына истәлекле ядкарларын туган мәктәбенә бүләк иткән. Кичәге көн бүгенге тарих ул. Авылның җыйнак кына мәдәният йортында андый истәлекләргә бай. Авыл батыр улларын онытмый. Бөек Ватан сугышы каһарманнарының исемнәре авыл уртасындагы һәйкәлгә уелса, әфганчыларныкы, хәрби операциядә катнашучыларның исемнәре биредә урын алган. Шушы күргәзмәгә күз салу белән авыл халкының сәнгатькә мөкиббән икәнен аңлыйсың. Күп җырчыларыбыз безнең авыл халкы бик сәнгатькә гашык, җырчыга моңга гашык халык. Бар да китеп торалар. Безнең авыл халкы бик концертларны бөтен нәрсәне яраталар. Кулышлары менә безнең өлкәннәребез белән без менә мобилизацияләнгән сентябрь аенда бөтен безнең мобилизация булды. Шуннан соң сразу мин үземнең фольклор җитәкчеләрем белән хәзер мәрхүм инде минем Сария апам, алар иде, Сария Кәян ансамбле иде безнең группабызда. Үзебез 70 пар ик баш бәйләп җибәрдек менә монда. Бүген авыл халкы үз эшенә бикләнде. Клубларга чыкмый дип зарланалар. Ә монда киресенчә, һәрбер чарада катнашырга атлыгып торучылар яши булып чыкты. Кетеп кенә торалар. Менә өлкәннәр көн үткәрәсен, менә үткәрәсен, менә үткән менә недавно гына без урам көн үткәрдек. Ул бер кайда булган иде. Бөтен авылдашлар катты, 40 ел күрешмәгән кешеләр күрештеләр. Бер-беребезне танымыйбыз даже тавыштан таныйбыз, күз алымнарынан таныйбыз, танымыйбыз даже бер-беребез. Нидә ошо бәйрәм концерт, урам концерты? Урамда иртәбен урам көненә без иң беренче үлекләребезгә, үзебезнең үлгән әтиләребезгә, әниләребезгә, бабаларыбызга алар рухына ясын укыттык урамда су буе истә әзерләп. Яңа Кәкерле авылында бүген 109 йортта 264 кеше яши. Бу мәгълүматны ни өчен җиткерәм? Чөнки авыл халкы нигездә терлек туар асрап көн күрә диделәр. Хәер, анысын чамалау өчен Яңа Кәкерле урамына бер күз салуда җитә торгандыр. 360лаган мөгезләре терлек, шуннан 119 башы савым сырлар асырыйлар, атлар, сарыклар, кәҗә, башкасын тавык кышлар тоталар. Сыерны киметмәгәнме соң менә терлек азыгы әзерли алдылармы? Сөтне сату бәяләрен. Бераз авыррак сөт бәясе белән менә 12 сумга калган иде. Бүгенге секендә инде менә ай сайын, катна сайын күтәрелә бара. Бүгенге секендә 17 сумнан саталар сөтне. Әлбәттә, барлык авылларга хас булган проблема монда да бар. Авыл олыгая, картая бара диләр. Яшьләрнең инде уже менталитеты башка инде. Алар хәзер шәһәргә караган. Менә туды, телевизордан карады шәһәрне. Алар интернет заманасы, алар шәһәргә утырган и шәһәрне карыйлар. Беренче план инде шәһәргә китү. Әмма Яңа Кәкерледә дә бүгенге көн герое булырлык егетләр бар икән әле. Фәнис Мифтахетдинов армиядан кайтуга төп нигезендә калган. 8 сыер, 8 бузау тоналар асрый. Хәзер инде пай җирләрен рәсмиләштерергә тотынган. Яшьтән безне шулай үстерделәр инде терекләр карап, ниләр. Без әтәнәләрдән күреп үстек. Шуннан да бездән китергә диплом булмады. Развивать итәргә нитергә. Шулай ниттеләр, булыштылар. Минем дә шундый күңелдә иде. Сөт бәясе түбән тәгәрәгән чорда да оптимист булып кала белгән Фәнис ит юнәлешендә дә көчен сынамакчы әле. Сөт бәясенә генә бит нитеп булмый. Берсәк ит ягы белән дә карарга кирәк, ни ягы белән дә. Үзеңдә дәрт булмаса бер нәрсә булмый. Үзеңдә дәрт булса виз була. Тырышып кына ялканлап ятмыйса эшләргә кирәк просто. Менә президент рәисенә безнең шундый программа иткән итсен. Моны 600 мең акция биреп, миңа бик уңайлы бик нәрсә булып китте. Бик зур рәхмәт барысына да. Булышкан итсен, иткән итсен. Күпләп шәһәрләргә күченсәк тә, авыл һәр кайсыбызның күңелендә яши. Куанып кайтабыз да, яман сулап кире китәбез шул. Дөрес юллар кергән, интернетлар бар, бөтен нәрсә сулар кергән, эш юклык, мәктәпләр ябылу, булар бөтенесе авылларны бөтен ягына гына алып бара торган әйберләр, мәктәпләр ябылмасын иде. Авылларга күбрәк игътибар бирсеннәр иде. Туган телебезне күтәрсеннәр, авылларны күтәрсеннәр. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнов алып барачак. Ә без 6 октябрь кичендә очрашырбыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.